Оғына достар. Ярар, хөрмәтле тамашачылар, хәзер концертыбызның шундый өлеше килеп җитте. Кемнәр инде гел калдырмыйлар минем концертны беләләр. Мин һәрбер концертта тамашачы белән бергә җырларга яратам. Ул шундый иң мөһим өлеше инде минем өчен. Гырыф-гадәткә кирип калды инде. Хәтерегездә микән былтыр нинди җыр җырладык? Вот, кирпекләрең синең нигә кара, малат, әлдә менә хәтер бер кыз булса да хәтерләгәч, уже рәхәт була күңелгә. Ул тамашачыны аңламассың. Сез бит шулай тиге. Былтыр нәрсә булганны хәтерләмисез? Но шул җырны җырласаң, менә былтыр та җырлады. Кирпекләрең синең нигә кара, күскәйләрең 2 ел рәттән җырлаган ик без аны. Тәки җырлый алмадыгыз инде аны җүннәп. Беренче елны Мәккәрәмә булган иде. Быел дуслар бергә зал белән җырлауның шартлары тагын да катлауланды. Условия усложнились. Быел дуслар чит телдә җырлаячакбыз, яме? Сәяхәт булгач. Юк, борчылмагыз, өйрәтеп куям алдан ук. Яме? Сез һәм балкон, сезнең ничек кәефләр әйбәт кенәме? Самый VIP урыннар шунда инде малай. Сезгә караганда мин шулай хис итәм, как будто мин монда гладиатор айме. И сез утырасыз теге. Яшәтергәме, моны яшәтмәскәме теге. Дуслар, хәзер бергәләшеп китәбез Латинская Америка ягына. Латин Америкасы. Мондагы илләр бит инде Бразилия, Аргентина, Парагвай, Уругвай, Чили дигәндәй. Ул якның биюләре ошо инде миңа. Аларның биюләре турында сөйләгәнем дә бар, тагын бер искә төшерик әле. Биюләре бик матур бит аларның теге. Румба, самба, бачата, джайв, сальса, ча-ча-ча. Искиткеч шибәр кызлар. Кыска итәкләрдән шундый, алай. Бик матур, гомер буе шундый биюләр биергә хыялландым. Барып чыкмады шул. Менә дуслар, аларның биюләрен күргәндәйме? Миңа шулай тоела. Менә как будто аларның кайсыдыр җир бик каты кычытаймы? Но алар шул җирне кашый алмый төсле. Интегеп йөриләр кебек. Шуларга барып ярдәм итәсе килә. Бик матур. Бик матур биюләре. Минем балачакта иң яраткан кинода «Грязные танцы» иде. Караганыгыз бармы? Патрик Суэйзи главный рольда. Нәбиләр белә инде. Вот. Без җырлыйбыз, дуслар. Хәзер инде рәвешен китеребез. Латинская Америка булгач, җегетләр чыгыгыз әле, пожалуйста. Менә Мексика. Мексиканский сомбреро. Бонжорно. Бонжорно, бонжорно. Бу димитин, нәрсә тынычланамыйсың. Вот. Дуслар, без әле үзебезгә испанский исемнәр дә куштык. Чөнки белеп торасыз, Латин Америкасының күп илләре испан телендә сөйләшә. Шулай бит. Бразилиядә Бразилия теле юк бит инде, испан телендә сөйләшәләр алар. Шуңа исемнәр дә шундый куштык. Фидан безнең Федерико. Динар безнең Дон Педро. Роберт Халилов безнең Хулио. Мен Сабиров булгач инде Себастьян. Дуслар, әзерме өйрәнергә җырны? Давайте. Хәзер бу мировой хит, дуслар. Белергә тиешсез бу җырны. Бу шул теге мама Мария маларны беләбез бит иде. Шушы җырлар белән бер рәттән санала бу җыр. Бик матур җыр. Хәзер так өйрәнәбез покага. Беренче Дон Педрога аккорд бирә. Мин беренчедән Pento funciona para si no volverá más. Дигәч әйме? Сез бөтенегез балкон, сез кухня, прихожая, бөтенегез инде. Мин Pento funciona para si no volverá más. Дигәч сез бөтенегез. Me pintaba las manos la cara al azul дип куярга тиеш буласыз. Исегездә каламы? Me pintaba las manos la cara al azul. Калмыймыни? Тогда былай әйтәбез. Ну, ишеткәнегез бар сез бу җырны, дуслар. Менә кушымтасын гына беренче сүзен генә әйтәм, кем булса да кушыла. Иманым камил. Volare. Volare дигәч акырып утырмагыз, volare дип. Volare дигәч сезгә о диергә кирәк. Аңладыгызмы? Кемнәр? Volare дигәч сез о дисез. Мин әйтәм аннан. Cantare дигәч сез о дип куярга тиеш буласыз. Verstehen? О белән о ны гына әйтәләсездер бит инде.
Yok, bizning xalqqa tag'in bir taqir anlatırga kerak. Әбиләр, апалар, кызлар, демәле иң беренче. Чөнки алар килә бит концертка теләмәгән мужигын истереп. Это сизелә. Менә апалар күз алдына китерегез, әйме? Сез хәзер менә утрауда, Латинская Америка, кайда, нинди ил ошый үзегезгә? Әбәйт, кая барасың килә? Что-то пану вообще the number you have dial is not available. Гүлнар апа, кая барасың килә? Рио-де-Жанейро. Безнең күрше авылда ул, Рио-де-Жанейро. Анда море бар бит инде, онда бит зур. В общем, диңгез буенда, Рио-де-Жанейрода сез апалар күз алдына китерегез, ятасыз, әйме? Кызынып. И сезгә накачанный бразилецлар, әйме? Негрлар. Кокосовый масло белән, кокосовый май белән массаж ясый. И әйтә: "Волареди". Ашыймады. Сез ошагач? Ашайсаң истә калалардан. О, дисез инде. Анан негр әйтә: "Кантареди". Катырак басыйммы? Сез инде? О, дисез. Калган үзем җырлап бирәм инде. Нел билу, диппинто дил билу. Felice di stare lassù. Ну, дуслар, кыйынсынып тормагыз, яме, жыр бик җиңел. Аның тәрҗемәсе дә шундый тиге. Катлау бисегез килсә, кыйынсынып утырмагыз. Мин үзем бу җырны ишеткәндә шыдый алмыйм мин, үзеннән үзе китә. Шуңа кемнең биисе килә, биегез. Җырның тәрҗемәсе дә ну җиңел җыр инде. Түгел хәтерләмим нәрсә турында барганын. Ну, примерно былайрак инде теге "Pento funciona para si no volver más". Тәрҗемәсе "Әстәгъфирулла газинур нишлисең син". Ну шундыйрак стильдә инде. Күпме була инде сине хәзер көтәргә дип килеп җитте. Ну шундыйрак инде, теге авырлык юк әле. Шу, әзерме дуслар? Аллага тапшырдык, киттек. "Pento funciona para si no volver más". E mi pintavo las manos, la cara, la sol. Y me braviso el viento rápido mollevo. E mi hizo volar en un cielo infinito. Volare, algo perché cantare nel blu. Felice di stare di qui mi se stava esaggerando. Y volando, volando, feliz con mi cuatro más alta que el sol. Y verte que el mundo está lejos de paso de mi vida y tus mar. Una música tu sustacando solo para mí. Vergara, se debe quitar. Volare, oh, e nada cantare. Y se me ni chipola hoppa. Anlaşıldı. Qaysi yoqdan bilasiz? Yutaza. Yutazadan bila, anga alqishlar. Pento funciona para si no volver más. Opa o'tira o'tib ketsa yorar edi deb. O'tib ketam, opa jonim sen bir shilma. Lutfi kelami biror yosh qiz yonina. Volare. Cantare bir shilma. Молодец, nel blu, dipinto dil blu. Ismi nishik buла. Инзиля. Очень приятно, Данир. Qaysi yoqlardan bilasың? Алабугадан Инзиля бик матур җырлады. Алкышлар. Бүтән зал белән бергәләшеп киттек дуслар. Volare. Cantare nel blu, dipinto del blu. Felice di stare lassù. Mana hozir biyiga istarsa turasiz mana. Tak. Pento funciona para si no volver más. Hozir biror obzi bilan җырлыйсы килә минем. Balki kimni tabirga ekan Rafael abi җырлыйсыңмы? Alqışlar dostlarım, Rafael abi bilan Dina
Достар, жырлаған тамашашыларыбызға да бүләкләребезне тапшырыйк без. Чөнки иң беренче безнең кем җырлады? Апатаки Ютаздан икәнегезне алалым. Исемегез тушулаймы? Чыннан да о. Исемегез ничек була? А? Во. Ну, хатын кыз ул сер булырга тиеш. Әйтмин исемен. Яра, рәхмәт бик зур. Фәридә кызым, алып барып бир әле, пожалуйста, Рафаил абыйың белән Дина апаңны күрдем кем янына барганны. Алкышлар, Рафаил абый. Безнең тагын кем җырлады әле? Исемеңне оныттым җаным. Алабугадан икәнеңне истә инде. А? Инзилә димите, нигә акырасың? Мәлә Аиша, бар әле кызым. Оппа! Рәхмәт бик зур, молодцы. Өчесе белән генә җырладык, әйтәйме? Дөрес булсын, җырлаганнарга бирергә кирәк менә. Ярар, дуслар, кайтырга вакыт килеп җитте.